Хортлық деген сөзді вообще яратмайым мен. Хорт кіші балам екен. Мен 95-те генә бітті. 100-те кішіне хорт бола тұрғандыр деймін. Иләкшиде авылында туып үскән. Югары Яркәйдә яшәүче хөрмәтле ветераныбыз. Бөек Ватан сугышы ветераны каһарманы Риза Хаҗгали улы Хәкимов бүген, ягъни 30 гыйнвар көнне үзенең зур бәйрәмен 95 яшен каршы ала. Районда зур абруй казанган ил агасын котларга район хакимияте башлыгы урынбасары Рәмил Хәертдинов, ветераннар советы рәисе Анатолий Романов, Яркәй авыл хакимияте башлыгы Рәнис Шарипов, аның урынбасары Алсу Мусухова килде. Hürmetli Riza Hazgalevich, şu ko'ngildan sizni administratsiya ismidan illar shashni xutlariga ruxsat etdingiz. Sizga uzun umr, salomatlik, o'zingizni saqlab, inson sog' bo'lib, bizning bilan birga yashargansizlar sizga. Mana bizga Kremldan pismo kelgan, уважаемый Риза Хазгалевич degan. От души поздравляю вас с юбилеем. На долю вашего поколения выпало тяжелейшее испытание Великой Отечественной трудности послевоенного времени. Но вы и ваши товарищи выстояли, победили жестокого врага, восстановили разрушенную страну. Ваш трудовой жизненный путь, любовь к родине и вера в правое дело всегда будет служить примером для молодежи, для всех нас. Желаю вам здоровья и бодрости духа. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Москва, Кремль. Рахмат. Рахмат Владимирович, зор юбилей bilen. Şundan soň biz endi sırası boş kelmedik, çaqqana tege mana bizim bu yıl bitende Musa Gariyev'in 100 yaşlık jubileyi bitdi, siz onun avuldaşı olarak. Mana sizge tağam bir böyle kegine bulak, mana mısında. Rahmat. Rıza Rızay, mana Mustafa'nı поздравляйсыз, Mustafa'nыкы. Тегесе Путин'e kıldı. Mustafa'nыкы. Mana Mustafa yazgan, Rıza Bey'e 95 yaşarlığa, pirop şurada verdi. Kuştanesi sizge. Duşu biz поздравляем, el maturitip Razapav'la kirtirgide yaşagaz. Rahmat. Риза Хаҗгали улының тормыш юлы үз чырдашлары кебек бик катлаулы була. Бәләкәйдән үк хезмәтнең авырлыгын татып үсә. 941 елда сугыш башланганда 7 классны битергән бала шак 14 яш булган була инде безгә бүтән хезмәткә яраган кешеләр сугышка алынып бетте. Без балалар бүтән ирләр өчен башкарырга туры килде. Күлтә ташу җәй көне искерткә башта искерткә ташыйбыз. Кыш көне искерттән ындыр табагына сугарга ташыйдырык. Шундай хезмәт, ирләр хезмәте безнең җилкәгә калды, балаларга. Сугыш биткән чорда 44 елда мин армияга алындым. Бетер алдымнан инде бу җиңү якынлашкан чорда. Шунда Чкалов өлкәсе, әлеге Оренбург, станция Колтубановка деген жерде военный лагерь булган. Ул анда 12-нче окружная школа снайперов деген школа булган, военный запасной офицерский полк булган. Жиракта түгел 1-3 километрларда немец военный пленныйларда булган шунда. Жиракта түгел анда зур агачлар. Моның жуанлыгы народлар булган. Шуны кисеп ташыйлар инде. Шуннан бу снайперская школа дип аталадыр. 12-я окружная школа снайперов деген. 6 ай буе снайперлыкка укыдык. Шуны бетереп хәрби кием җоңганы сугышка китәргә, фронтка китәргә җыенгач, сугыш бетте. Уннан
Bizning bu kiyimlerini saldırmadılar. Yaнадан bir atına tırgaç gittik Vostokka. Poyezd bilen oy boyu bardık, koya barganını biz bilmeybiz endi, конечно, военный tayna. Ondan biluvchilar var. Eğer unga burulsak Mongoliyaga kiramiz ekan dediler. Mongoliyaga kirdik. Bir ay bargandan soň onda neyler soğuştan kolgan şahslar isenleri yanına biz popalnение deyip atalayındı, tolalandırı. Olar yanına bulduk da şundan 9 Avgust'ta Japoniyaga karşı soğuş başlandı. Biz şunda katıştık indi. Min bir ayga da gitmeden soğuş barışında neden avtomatçik, aviasignalçik, telefonist, kommutatorşik, mine şol kadar dolar sakladı balırga tur keldi. Bundan min 6 yıl soğuştan soň hizmet etkenden soň 51-nji ýyldagına awulga qaytdym. Сугыштан соң туган колхозында счетовод, соңрак төрле эшләр башкарган, лайыклы ялга чыккач та 2 ел ветераннарның авыл советы каршындагы оешмасы рәисе вазифасын үтәгән, туган Бишкурай авыл биләмәсендә үз средстволарны эш өстәле ясаткан, Büyük Vatan Сугышының 70, районның оештырылуына 80 ел тулуга багышлап язган "Сез һәр вакыт безнең йөрәк түрендә" китап авторы, районда үткән һәр чараның бизәге булган, җиңүне якынайткан яугирнең тиңдәшсез батырлыгы, тормыш юлы, яшәеше һәрберебез өчен үрнәк. Бүген хөрмәтле ветераныбыз тормыш иптәше Роза Мөхәммәдулла кызы белән матур гомер кичерәләр. Кызлары Альмира тәрбиясендә яшиләр. Almira degan kızımız var. Ol bizni bebey urununa qarayındı. Больницаga barıp retseptler alıp, okullarga alıp qaytıp çaklı qazay mine şolay. Almiraga nıq zor rahmetlimin. Nıq rahmetlimin isen yaşasın. Bizni ol qarayındı faktik. İkiden canı ol qaray. Kırraz yığıştıra. Benim bu yıl bütüne kalır. İkiden canı almırap bara. İndi toza bulsun, isen bulsun. Balaların iyiligin kursun. Bizge kursatkan için. İndi Xudayım. İsen sağ bulsun, toza bulsun, yaşap dursun. El bik eybet yaşaybız. Min kanagat. İsen bulsun, taza bulsun, şirlemesin, ömrüm birsin. Biz de rayonda ulu ihtiram qozongan, yaşa uravışı bilen köplerge örnek bulgan, suğuş hem hizmet veterani Riza Ağa Hakimovni 95 yaşlık zor yubiley bilen qutlaymiz. Selametlik, jon tinchlig'i, turmush iptashi Roza Muhammadulla qizi bilan Xudoy bergan umringizni bir qayg'isiz, bolalar qadr hurmatida, unuqlar quvonishida tegiz qarshi olishingizni tilaymiz. Oygul Malayanova, İlish teleradiokompaniyasi.